Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чолыда берничә мәгариф учреждениесенә капиталь ремонт ясала. Алар арасында 45-нче мәктәп тә бар. Мәгариф учреждениесе ничек үзгәрәчәк? СВО ветераны гаиләсендә шатлыклы вакыйга. Ринат Собирҗановның кызлары туды. Чолда берничә мәгариф учреждениесенә капиталь ремонт ясала. Алар арасында 45-нче мәктәп тә бар. Бу вакыйганы укучылар һәм аларның ата-аналары озак көттеләр. Төзелеш эшләренә нибары берничә ай вакыт бирелә. Төзүчеләр дә эшли, балалар да укый. Мәсәлән, шаушулы эш төрләре мәктәп укучылары өйләренә кайтканда башкарыла. Мәгариф учреждениесенең ничек үзгәрүе турында алдагы материалда сөйләрбез. Лариса Ахмаджанова 45-нче мәктәптә инглиз теле укытучысы булып эшли. Ул туганнары изеннән киткән, алар да укытучылар. Моя мама работала, она была учителем истории и психологом. Мой брат преподаватель вуза, моя тетя преподаватель вуза. Лариса Ахмаджанова әйтүенчә, яңартылган мәктәптә эшләү күңеллерәк, кабинетлар яктырган, җылырак, тәрәзәләрдән җил дә кертми. Моның белән башка укытучылар һәм укучылар да килешә. Алар да барлык үзгәрешләрне билгеләп үттеләр. Ремонт алдыннан соң мәктәп иске булган, хәзер матурланган. Яңадан бөтенесендә эшләгәч, инде балаларның да укырга яңа теләкләре барлыкка килә дип уйлыйм. Шуңа күрә үзгәрешләр тамырдан булачак. Төзүчеләр идәннән түшәмгә кадәр барысын да яңартачак. Ремонт 3 этапка бүленгән. Бер блокны яңартканда, икенче корпуста укучылар укый. Ремонт башлангыч блогына күчте. Балаларны башлангыч блоктан зурлар блокларына утырттык. Анда кабинетлар җитә, дәресләр вакытында башлана. 45-нче мәктәптә Чаллы мэры да булды. Наил Махдиев төзелеш эшләренең барышын тикшерде. И видим, что строители активно работают вместе с педагогическим коллективом, с руководством школы. Не останавливая учебный процесс, мы видим, что более 50% работ ремонтных уже выполнены, есть определенные пожелания. В целом работы выполнены на хорошем качественном уровне. Җәй көне барлык төзелеш эшләре тәмамланыр дип планлаштырыла. Ә инде яңа уку елы башында укучылар тулысынча яңартылган мәктәптә белем алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тахир Бикметов, яңалыклар. Тагын 16 мәктәптә һәм 58 балалар бакчасында капиталь ремонт ясарга кирәк. Бу хакта журналистларга Чаллы мэры Наил Махдиев хәбәр итте. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, мәгариф учреждениеләре бер үк вакытта диярлек төзелгән. Озак еллар эксплуатацияләү сизелә. Биналарны яңартырга кирәк. Строил сразу по 4-5 детских садов, по 3-4 школы. Все это проходило одномоментно в 70-80-е годы. И сегодня одномоментно все школы, построенные в те далекие годы, и детские сады пришли уже вот в такое состояние. Это реальная объективность города Набережные Челны. Исегезгә төшерәм, Чалда 83 белем бирү учреждениесе һәм 113 балалар бакчасы эшли. Быел автокалада 45-нче, 55-нче, 58-нче мәктәпләргә, 78-нче лицейга һәм 10-нче балалар бакчасына капиталь төзекләндерү үткәреләчәк. СВО ветераны Ринат Собирҗанов гаиләсендә шатлыклы вакыйга. Аларның кызлары туды. Аңа матур Аиша исеме кушканнар. Бәхетле әтине һәм аның тормыш иптәшен котларга шәһәр мэры Наил Махдиев килде. Безнең төшерү төркеме шулай ук яшь парны игътибарсыз калдырмады. В обморок упаду, не обращайте внимания. Бу сүзләрне Ринат Собирҗанов елмаеп әйтә. Әнисе Нәфисә ханым да шул сүзләрне кабатлый. Ул 5-нче санлы шәһәр хастаханәсенең операция шәфкать туташы һәм аның улы күп нәрсәне күргәннәр һәм үткәннәр. Әмма бүген хисләрне сүзләр белән белдереп булмый дип уртаклашалар алар. Чөнки аларның гаиләсендә шатлыклы вакыйга, бала туды. Дөньяга Аиша килде. Кәеф, әлхәмдүлилләh, яхшы. Шуңа әниләр белән, әтиләр белән, ике яктан зур кызым белән. Исемне мин дә хатын белән намазда булгачтан дип уйламадык. Шуңа Аиша исемен бирергә булды, әлхәмдүлилләh. Озак көтелгән оныкны каршы алырга әбиләре һәм бабасы килгән. Шундый вакыйга өчен отпуста алдым ди Нәфисә ханым. Ә Эльмира белән Альберт Шафыйковлар бу вакыйганы әти-әниләреннән дә ким көтмәгән. Аларның беренче оныклары исә 16 ел элек туган.
волнение, конечно. Хочется уже. Кызыбызны күрергә шатлык. Безнең өчен зур шатлык, конечно, шундый авырлыклар үткәннән соң. Оныклар сөяргә насип булгач, шуннан да зур бәхет юктыр дип уйлыйм. 16 ел бик эмоциялар. Әйтергә сүз табып булмый. Шуның кадәр без сөендек, шуның кадәр шатлык безнең өчен. Һәм менә санаулы минутлар һәм хатыны Алина һәм нәние Аиша белән күптән көтелгән очрашу. Ринат Собирҗанов бәхет күз яшьләрен тыя алмый. От всего сердца поздравляем вас с рождением дочери. СВО ветераны гаиләсен шәһәр Наил Мәгдиев та игътибарсыз калдырмады. Аның өчен яшь әти-әниләрне котлау һәм республика рәисе шәһәр исеменә бүләкләр бирү бу инде күркәм традиция. Һәр яшь ата-ана 100 мең сум ала. Подрастет дочка, подрастут дочери. И я, безусловно, уверен, что они будут гордиться своим отцом, отцом-героем. Не так часто эти слова, наверное, говорят ему, но он на самом деле так. Он после возвращения принял участие в программе «Батырлар», герои Татарстана. Сделал все, чтобы вернуться в полнокровную жизнь. И у него прекрасная семья. Безнең төшерү төркеме белән Ринат Собирҗанов уртаклашканча, ул ирешелгәннәргә генә тукталып калырга җыенмый. Планда кызым Аиша белән күбрәк вакыт булу, шулай ук Обилимпикс һөнәри осталык буенча чемпионатта катнашу ди ул. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 22-нче көне сәхәр ашауны 3 сәгать 49 минутка кадәр төгәлләргә кирәк. Ифтар вакыты кичке 17 сәгать 28 минутта. Ураза тотуның төп шартларының берсе ниятләү. Ниятсез тотылган ураза кабул булмый. Моның өчен иң яхшы вакыт сәхәр ашаганнан соң. Ураза тотучы телен ялганнан, гайбәттән, әдәпсез һәм ямьсез сүзләрдән сакларга тиеш. Вакытын күбрәк Коръән укуга, бәйтүгә, дуа укуга багышласа файдалы. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Вы знаете, чем питаются вегетарианцы и что кушать в пост? Вегетарианские колбасы, вареные копченые, растительные котлеты и пельмени. Выбирайте здоровое питание и покупайте в Чайном дереве в 105-м на Вахитова.